Капыл гына бүген кояш сүнде. Күкләр зары җиргә түгелә. Фидан абый вафат. Бу хәбәрдән җанга кайгышыма үрелә. Андый кеше кабат тумас инде. Кабатланмас шәхес югалды. Җир йөзендә йолдыз булып балкып, мәңгелеккә бүген юл алды. Бер тугандай һәр кем өчен якын, халык сөйгән артист, җырчыбыз, яшь аралаш көеп сезнең өчен дугаларда бүген учыбыз. Тарихларга язып исемнәрең мәңгелеккә очты җаннары. Фидан абый, сездәй олы шәхес җир йөзендә ахры калмады. Һич ышанмый күңел, кабул итми, югалтулар авыр күңелгә. Кайгысыннан сулган соры күктән табигатьнең яше түгелә.